Һәр көн иртән Кояшкай балалар бакчасының кечкенәләр төркеменә йөрүче сабыйларны яраткан апалары Гөлнур Минхаҗева каршы ала. 24 баланың һәр кайсына аерым игътибар биреп, яратып кызым, улым дип дәшә ул. Гөлнур Нариман кызы 20 ел инде Кояшкай бакчасында өлкән тәрбияче булып хезмәт итә. Мин авыр димәсем, чөнки мин балаларны бик яратам, балалар мине дә яраталар, миңа караганда инде үземә шулай тоела. Мин бөтен үземнең булган мәхәббәтне, бөтен үземнең булган белемне шушы балаларга бирергә тырышам. Гөлнур Минхаҗева мәктәптән соң Бөгелмә педучилищесын тәмамлый, аннары Ярчаллы шәһәрендә бу юнәлеш буенча белем алуын дәвам итә. Тәрбияче һөнәренә мәхәббәт һәм ихтирам озак еллар шушы өлкәдә хезмәт куйган әнисеннән күчкәндер дип саный. Балалар бакчасына исә сабыйларны ярату һәм туган телебезгә мәхәббәт китерә аны. Күбрәк инде басымны татар теленә ясыйбыз. Татар телчесе Алсу Фагиловна да керә безгә балалар белән төрле уеннар үткәрә. Шул уеннарны без көндәлек режимда дәвам итәбез, кабатлыйбыз балалар белән бергәләп, уйныйбыз, бергәләп өйрәнәбез. Безнең балалар ике телне дә менә өлкәннәр төркеменә җиткәндә ике телне дә бик яхшы беләләр. Татар телендә, рус телендә. Гөл елмаеп торучы һәркемгә дустана мөнәсәбәтле ярдәмчел ханымны коллективта да хөрмәт итәләр. Бакча мөдире хезмәттәшләре аның турында уңай фикерләр генә җиткерә. Она очень ценный сотрудник для нас, не только для нас, для своих детей. Она как вторая мама, ее очень любят детки. Всегда идут к ней с улыбкой, с радостью. Всегда от ней очень хорошие отзывы от родителей. Всегда у нас, когда приносят документы в наш детский сад, в основном, если возраст попадает, всегда стараются попасть к ней. Алар һөнәри бәйрәмнәре көнне дә эштә, яраткан балалары янында. Авыр һәм җаваплы хезмәтләрендә без дә уңышлар телибез. Адилә Борһанова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.